Сейлен шауқымы һәр кемгә кагыла. Сәләтле балалар бер кемне дә битараф кала алмый. Эфирда Сейлен фестивале. Исәнмесез, милләттәшләр. Бүген финалистларыбыз каршысында икенче сынау. Монсында алар лайыклы итеп үтәрләр дип ышанып калабыз, ләкин инде моны безгә түгел, жюрига хәл итәргә кирәк булачак. Һәм инде без әлеге жюри белән, мәртәбәле жюри белән таныша да башлыйбыз. Татарстанның халык артисткасы Остаз Римма Ибрахимова. Шулай ук Татарстанның халык артисткасы Зәйнәп Фәрхетдинова. Олып баручы, телевизион хезмәткәр, талантлы җырчы, яшь егет Азат Каримов. Бәйгебезнең икенче көне татар халык җырларына багышланган. Әйе, бу традицияга без хыянәт итмибез һәм беренче булып Сәид Галиуллинны чакырабыз. Birinci notadan, birinci idilləri degen sizden ük yaulab aldı yüreğimni, hem indi şuna gına Seyitke gına qaraptırdım. Rimma apa, sizin fikirleriniz hem beyegizni bilesiniz idi. Yılmayıp qaraptırırlık bitti jırşısı. Bik şatlanıp bitirdim, şundan da. Çista tavuşa rahatlanıp jırlı, nindedir korkup kalı yok, bir nerse mena bik uşat. Un Seylen sizden. Rəhmət. Un Seylen, Rimma apadan, Zeynep hanım. Ton kaldırdı Seyit. Çıktı da, bastı da. Ali bu jırını benim bulay yaş başkarışıdan işitkenim yok idi. Bu büyük de oңышlı senin için hem tanışılar için büyük de көңіллі. Нәрсәгін айтасым келе? Сөзләріңе генә әйтеп бетерсең, кайбер җирдә, яме? Менә шунысына игътибар итерсең.
Әміне мен сеңа 10 сейленні жәлеміші де берем. Рәхмәт бик зур. Әлеге bütün пунктларда иң зур бәя алып барасың. Азат абыйыбыз нәрсә әйтер микән? Сәйит дулкынлануны Рүзәл сәхнә артында калдырып чыкты. Моны инде һәммә бездә тойгандыр. Һәм чыннан да беренче авазыннан ук һәммә безне таң калдырды. Энем молодец, молодец. Булдырасың дип әйтәсе килә, алга таба уңышлар телисе килә, үз өстеңдә эшләү. Һәм 10 бал бирәм. Һәм инде шулай да безнең төп максат бит сезне тагы да алга үстерү. Шул нисбәттән нәрсә әйтәсе килә чыккач та беренче чиратта микрофонның бик үскә бу алай ятып торга ярамый, аз гына аскарак, әйбит. Һәм югары ноталарда иң сиңа җырчы буларак киләчәктә профессиональ үсешкә тәэсир итә торган бер комментарий әйтәсем килә, ул да булса югары нотада иягеңне өскә күтәрәсең. Югары нотада киресенчә ияк туры табигый халәттә калырга тиеш. Синең ноталарың кысылачак, ярыймы? Моңа игътибар ит киләчәктә. Бу комментарийлар сине тагын да алга таба үсүең өчен тырышып әйтелә, ярыймы, энем? Үпкәли күрмә. Шундый нюансларда бар икән дип белмәгән идем, Азат, чынлап. Ягъни югары ноталарда теге булай ук күтәрмисең инде, әйме? Булай. Күрәсең, кысыла өстә нота. Аха. Менә шул ук әйбер табигать адәм баласын шулай югары нотада үгел өскә тартылып җырларга мәҗбүр итә, ә син моны аяк акыл белән контроль итәргә тиешсең. Менә шул. Менә бит һәр вакыт үзеңдә контрольдә тоту бу җырчының төп сыйфаты. Рәхмәт, инде үзем өчен дә төрле дәресләр алырмын синнән, Азат. Сәйит, булдырдың, афәрин, 30 сәйлән җыеп чыктың син әлеге сәхнәдән, һәм мине сине озатып калабыз. Алкышлар астына әйдәгез. Сәйитне жәлләмәгез, кызганмагыз алкышларыгызны. Молодец. Татар халык җырларын җырларга Әминә Мортазинаны шын татар кызын чакырабыз. Җидене лампа бишле кук, ваттылыды җиргә төште. Җидене лампа бишле кук, ваттылыды җиргә төште. Уф, йөрәгем су бирегез, сиркәмисенә төште. Уф, йөрәгем су бирегез, сиркәмисенә төште. Яңа имнең түреләренә элеп куйдым тастымал. Яңа имнең түреләренә элеп куйдым тастымал. Уф, йөрәгем су бирегез, утка бу ихтимал. Уф, йөрәгем су бирегез, утка бу ихтимал. Йөртү китереп тышка чыксам, шишмәләрдән су алам. Йөртү китереп тышка чыксам, шишмәләрдән су алам. Уф, йөрәгем су бирегез, синең утларда яна. Уф, йөрәгем су бирегез, синең утларда яна. Менә балалар. Ничә яшь аңа? Урман буйларында йөргән чакларını сагынырсың. Урман буйларында йөргән чакларını сагынырсың. Уф, йөрәгем килмә якын, утында кабынырсың. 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 Әминә. Су сорадың. Су бирәм сиңа. Уф, йөрәгем су бирегез дип. Инде Азат әфәнде әйдәгез сездән башлайк әле бу юлы.
Әминәу, менә сәнгать бакалыңда шушы стакан саман һәр вакыт тулы булсын дип теләп башлыйм әле. Рәхмәт. Үземнең сүзләремне килеп чыгу белән, үзенең энергетикасы белән, үзенең яшь кенә булуына карамастан, Рүзәл синең белән килешәм. Шактый тәҗрибәле җырчы сыман үзен сәхнәдә тота. Шулай бит, менә табигатыннан бик талантлы бала күренеп тора. У һәрбер безгә дә үзенең игътибарын, һәрбер жюри әгъзасына да игътибарын җиткереп өлгерде. Без дә әлбәттә Әминәгә көч биреп, аның белән үз балачагыбызны искә төшереп, жюри әгъзалары шулай тәэсир ясый. Без бердән бер тамашачы. Бер генә комментарий әйтәм. Ул да булса сүзнең азакы хәрефләрен әйтеп бетерү генә. Әлбәттә син яшь кенә булганга карамастан шушы җырның мәгънәсен аңлап, үзең аша үткәреп, әле шуның өстенә безгә дә әлеге мәгълүматны җиткереп башкара алдың. Моны һәммәбез дә тойды, ләкин без шушы хисләргә бирелмичә, синең сихерләвеңә бирелмичә, салкын караш белән шушы кимчелегеңә күрдем. Ярыймы? Уңышлар сиңа. 10 балл. Рәхмәт. Ун бал шуңа карамастан да, Зәйнәп ханым. Менә вокал дигән әйбер бар. Менә шушы күп җырларда ул таләп ителә. Бик күп җырларны җырлыйсың. Һәм син үзеңне бик матур итеп тәкъдим итәсең шушы җырны. Бу очракта инде татар халык җырын җырладың. Матур итеп, чын татарча матур кыз итеп аны тәкъдим иттең. Әйме? Шуңа күрә менә бу җырларның нишкәлекләренә бүтән илнең авторларының, җырларының һәм үзебезнең шушы халык җырларының да нишкәлекләренә тагында төшне битеп ачып бирер өчен мин сиңа киңәш итәм. Тагында менә синең белән шөгыльләнә торган кеше бардыр бит вокал буенча, әйме? Менә аның белән тагында ныграк һәм күбрәк нигезлерәк дәресләрне алырга тырышырга кирәк. Үзеңне бөтенләй, үзеңнең ичке дөньяңны бөтенләй ачып бетерер өчен. Ярыймы? Менә күбрәк матур гына вокал дәресләренә йөрергә кирәк. Яхшымы? Миннән сиңа әлбәттә инде бөтен артистизмың өчен, бөтен тырышлыгың өчен 9 балл плюс белән, яме? Рәхмәт. Яхшы. Рима ханым, сездән. Әминә миңа бик ошады, чыннан да. Шын мен аны күрәм, шын теге вокал буенча җырчы итеп тә күрмим, мен аны сәхнә рәхәтнән театральный актриса булырга мөмкин ул бик. Әйе. Сез кәкре атып туры тидердегез бу. Яни Әминә сезнең белән үзе дә килешә. Әйе. Җырчы ни өчен җырчы итеп күрмим, әле аның җырчы булыр өчен эшлиселәре бик шактый күп. Кайбер ноталарында әзрәк алып җиткерә кирәк. Онсында уйларга, анда әле синең эшлиселәрең бик күп. Сиңа уңышлар, тырыш. Кайсысы менә театр артисткасы буласыңмы, җырчы буласыңмы, бөтенсе синнән тора. Тавышың бар. Рәхмәт. Уңышлар сиңа, яме? Мин дә 9 плюс куяр идем. Без 9 дип алабыз инде. Шулай бит. Әминә, кем күрми сине мактый, синең белән соклана, мин инде сиңа бер генә теләк телим, күз тимәсен. Рәхмәт. Име күз тимәсен. Тфу-тфу дип куялар бездә татарлар. Инде без сине шундый теләкләр белән затып калабыз. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Рәхмәт. Хәзер Самир Камаловны каршы алабыз.
Sayri sandoşları Sayri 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 sağındıra başladı Olma bulsa şundi bulsun emresin işkevlerlik Dostlar bulsa şundi bulsun sineleşirlerlik Olma hoşları sayri sandoşları Sayri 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 sağındıra başladı Olma hoşları sayri sandoşları Sayri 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 sağındıra başladı Жырда кішіні бизи, кіші де жырны бизи ола екен. Енді бұл жырны тағын нешік яңаша айтып, нешік бизеп, беріп болыр мекен деп ойлаған едім, бола екен жамағат. Bütün ісін матур иттеріп, тәқдим иттің, өзіңнің яшыңа, шушы тауышыңа туры келерлік иттеріп, нешек башқарға керек, бүгінгі күнде бұл жырны сен матур иттеріп, башқарып шықтың. Барсы да келішлі, барсы да матур. Енді, әлбәтті, келешекте бар тек әзірек кіне шушы біздің шушы жырның асқы яғынан жырлағанда да іске бейлеп жіберерлік тауышың да болған нишкәліклеріні ашыр үшін бір аз ғана шүғіленсең гіл шының қадарлік дандықлы жыршыларының бірсіне әйленесің де кетесің міне. Алла берсе келешекте. Мен сеңа қоям 10 бал. Рима Пайбрахимова. Мен шуны айтасы келе, Аллах Тағала сеңа бик мәрхәмәтле булып, бик матур тауыш берген. Шыннан да теге беренче нотадан җырлый башлаудан ук ул ишетелә, ул аңлашыла. Син җырчы булырга тиешле кеше. Әмма да менә бит әле сезнең теге үсеш чоры үтәсегез бар. Әле онда булырга мөмкин ниндидер проблемалар ниләр. Шуңа күрә үзеңне саклап, менә шушы чорнада узып китеп, кирсәң син һич шиксез консерваториягә кергә тиеш, үзеңне үзең сакла, үсгәмә. Тавышың бик матур. Аллаһ Тәгалә сиңа биргән, сайлап алып сиңа. Рәхмәт бик зур. Он куям сиңа, он. Аллаһ шүкір. О, бик борчылган идем. Менә алар бастыралар, менимчә Самир миннән әзрәк дулкынлана күп. Мин алар өчен күбрәк янам. Азат. Самир энем. Шыннан да инде барлык әйтелгән сүзләргә кушылып, нәрсә әйтәсе килә, беренче нотадан ук миңа күбрәк теге тәэсир иткәне, аның теге әлеге нотаны шундый җиңел итеп, рәхәт итеп, артык профессиональ телдә әйтсәң, форсировать итмичә, шундый җиңел генә итеп, матур итеп яңгыратуың һәм шушы җырны теге татар халкының иң авыр җырларының берсе алмагачлары дип шаярып башкарабыз. Ләкин ничек кенә булмасын, ул җиңел җырлардан жырлар арасына керә дип әйтергә кирәк. Ләкин син аны шушындый яңгыравык тавышың белән кантилены, ягъни югары һәм түбән ноталарында тавыш тембрың үзгәрмичә, тигез итеп тамашачыга үзеңнең табигатыңны саклап калып җиткерә белдең. Минем дөресен әйткәндә сине күбрәк башка жанрда, башка җырларыңны ишетеп бәялисем килә. Һичшиксез тагын да югарырак бәяләргә иясин һәм әлегә 10 бал, 10 сәйлән сиңа. Рәхмәт бик зур. Югарырак була алмый инде кызганычка каршы безнең тапшыруда. Әлеге җырның гадилеге дә, авырлыгы да ул җырның менә җыр дәвамында гел бер төрлерәк булуы, әйме? Аны һәрбер куплетын үзенчәләштерү, үзгәрешле итеп бирү, кызыклы итеп тыңлаучыга менә бу иң авыры дип саныйм. Һәм инде син бу эш белән бик әйбәт йөреп чыктың. Булдырдың, Самир, икенче тапкыр синең кулыңны кысам һәм инде менә бу алкышлар астына сине озатып калам. Рәхмәт сиңа. Асыл кызыбыз, асыл яр, асыл хуҗинаны каршы алабыз.
koyun min sandığa sin koyun sayrar idim yanlarımda seni sağıngan soyun hep canımı düskayın min sandığa sin koyun sayrar idim yanlarımda seni sağıngan soyun sayrar idim yanlarımda seni sağıngan soyun. Bekken kelimen bekken sen bize vergen bir şık Uyda uymak kabada kuymak işte beriş oldu şık canım kısayım min sandığa sin koyun sayrar idim yanlarımda seni sağıngan soyun canım kısayım min sandığa sin koyun sayrar idim yanlarımda seni sağıngan soyun. Canım kısayım min sandığa sin koyun sayrar idim yanlarımda seni sağıngan soyun. Енді Асылъяр сеннен классик жырларны, академик жырларны тыңларга күнеккеш мындай шаян жырларны ишетү гомумән син миңа башка төрле яңа яктан ачылдың. Азат әфәнде, сездән башлыйк әле. Меццо-сопрано деп әйтергә кирәк, сопрано тавышлы кызыбыз. Югары, әлбәттә, классика әсәрләрен башкара торган тавыш икәнен башыннан ук барыбыз да аңладык. Һәм аңа да карамастан безнең шушы тиз әйткеч дәрәҗәсендә булган бик катлаулы җырны дикциясе белән әйтеп җиткереп, чын-чынлап үзен шушындый катлаулы үзенең каршында куйган вазифаларны яхшы үтәде дип әйтәсем килә. Әле арасында теге яшьләр форматында булган рэп дип әйтсәк тә булыр инде, аны рэп өлешләре дә кирип чыкты битендә аның әйбит һәм шуларны да тиешле дәрәҗәдә матур итеп тиз әйткеч итеп яңгыратты, сүзләр дә аңлашылды, энергетикасы да, елмаюы да һәммә безгә дә безне тулыландырып, илһамландырып торды дип әйтәсе килә. Сиңа да бал. Сәйлән. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт. Асылъяр, ничек иде әле анда? Әккен беккен кілімен тіккен зән бейзе әверген бір шық. Ойында ойнап тауда қоймақ мешті бәрі шалда шық. Элек-электен борынгыларда логопедлар татарларда булмаган. Аларга бары тик татар җырларын җырлатканнар да, монда инде бала һич шиксез дөрес итеп сөйләшә башлаган. Инде рәхим итеп, Зәйнәп ханым. Әйе, Асылъяр, синең тавышың бик күркәм, бик көчле. Бик матур, һәм киләчәктә дә бик зур уңышларга ирешерсең. Рәхмәт. Менә бер генә ни, син бит Мирас вокаль ансамбльдә йөргәнсең. Менә ул ансамбльдә җырлаганга күрә, синең кайбер без ишетергә теләгән, менә шушы астан өскә бәйли торган моментлары, теге
артқы планға келіп қала тауышыңда не үшін? Чөнки сен ансамбльда жырлағансың, оларны ишетеп, тыңлап, сіз бір-бірігізне бір тигіз уровеньда жырны башқарға тиеш ансамбльлер. Алар бір-бірсінің тауышын басырға тиеш түгел, алар бір-бірсін иштірге тиеш, һәм тигіз тәқдим итергә тиеш. Шуңа күрә синең менә шушы нидән тәрбиялендән кай бер җирләрдә кирәкле тиешенчә әйбәтләп, көчле итеп җырларга тиеш вакытында да син аларны биреп бетермәдең бүген. Син аны булдыра аласың. Һәм син аны булдырырга тиеш. Мондый тавышны бер качанда арткы планга куярга да ярамый. Аның өстендә эшләргә кирәк, һәм синең бүгенге көнгә кадәр эшләнгән эшләрең бик күп, зур, матур, һәм кирәкле җирендә, хәтта тембраль, матур итеп, анда синең бөдрәләнеп тора тавышларың. Сөйләр сүз, әйтер сүз күп, әлбәттә. Мин бүген сине күрүем белән бик шат, бик матур. Бар яклап, сиңа мин 10 сәйлән бирәм. Рәхмәт, Визир. Теге җегетләр бейдергән биюне генә алып ташларга кирәк. Аяк белән алай куеп, кызлар биемей. Онсын биемәсәң дә, син бик күркәм. Рима ханым. Тавышың матур, жыр матур. Мин нәрсән әйтеп үтәсем килә, менә ул җырны аның чын варианты булай түгелдер. Чөнки анда монда нәрсәләр кушылган, үзгәртелгән, 3 тавышка язылган ул. Аның бөтенсендә җырлап бетерергә, бөтенсендә аңлап бетерергә кирәк. Шуңа күрә андый җырны син җырлый башлыйсың икән. Мин уйлыйм, үзеңчәрәк аны җырлый алган дәрәҗәдә эшләргә кирәк. 3 тавышны син анда барыбер җиткереп, өчендә җырлый алмыйсың бер юлы. Шуңа күрә үзеңә кирәген сайлап, үзеңә ошап, үзең җырлый ала торган итеп ясарга кирәк. Тавышың бар, синдә өмет бар, шуңа күрә әйбәт булачак 10 балл. Сине югары бәяләделәр, Асылъяр. Сау бул. Тагын бер катнашучыбыз Иван Пугачев. Иван, Ваня, синең шул хәтле үзенчәлекле тавышың аерылып тора һәммәсеннән. Минем хәтта аңа карагач, йөзе дә шундый, тавышы да Робертино Лоретти бар ичидә. Менә нәкъ шуны күз алдыма китерәм, татар җегетләр арасында да андый
талантлы, сәләтле егетләр бар икәнен күңелгә май булып ята. Рима ханым, Май болып ята, тауышы бик матур. Шыннан да. Кайбер менің сенің тауышың да ошады, өзің да ошадың. Бик матур күрінәсің, костюмларың да матур. Бір нәрсе шамада бір нотаны гел әзірек түбәнерге аласың. Ярар ан синданың бола тұрған хәлдер тауышың. Сенің теге үсіш жырында була бит әле шул нәрсә дип аталар? Мутация. Мутация. Менә мутация башланады синең как ие. Шуңа күрә шулай. Киләчәктә мин син рәхәтләнеп матур шундый яңгыравыклы, шундый барып килеп җитә торган, һәр кешенең аңына җитә торган тавышың матур. Шуңа күрә киләчәктә дә синең барысы да әйбәт булыр. Сиңа уңышлар телим. Мен шушы ноталарыңны турын әзрәк карап, уйлап эшләйме? Уңда юллар, сулда юллар. Ага. Уңышлар синең. шунда инде Унны бирәм мен. Унны. Зәйнәп ханым, Менә егетләрнең шул инде мутация дигән бар бит үзгәреш чоры. Һәм менә бу үзгәрешләрдән соң әлбәттә син тагында тавышың шушлай сакланып калсын һәм аны саклар өчен әлбәттә бик күп теге авырлыклар белән ниндидер тырыштырам, булдырам дип җырлап йөрүнең аның зыяны гына тияргә мөмкин. Шуңа күрә синне яңадан тыңлап карыйсы килә, яңадан да менә бу периодлар узгачтын, шушы тавышыңны тагын бер ишетергә иде. Үзгәрсә дә, калын тавышка әйләнсә дә, ул синең матур һәм ул теге әйтәбез бит инде пробивать итә торган шундый үзенең звонкости, теге матурлыгы кала торган тавыш булыр дип ышанып каласы килә. Матур җырладың, бер сүзем дә юк, әмма менә син теге бу тавышыңа яңадан интектермәс өчен 9-ны куеп торам әле мин сиңа, яме? Яңадан Алла бирсә, киләчәктә очрашырга, ишетергә ясын синең тавышыңны. Уңышлар. 9 сәйлән сиңа. Зәйнәп апа, 9 сәйлән. Азат абый, Югары ноталарны алганда, әлеге нотага үреләсең. Һәм bütün гаептә шунда, аны тиешле дәрәҗәдә тын белән бәйләргә кирәк. Тиешле дәрәҗәдә тын белән, урысча әйтсәң, оперативу, таяну дип әйтергә кирәк инде. Таяну җитми һәм әгәр әлеге нотаны беләсең бит кайда нинди нот икән. Алда хе-хе-хе дип кара. Хе-хе-хе дип кара. Шушылатны шулай иттереп карасаң, ул син табигый гына әнә мин дә әйтә алмыйм, күрәсеңме, муенны күтәреп. Менә мин сиңа шулай кычкырып күрсәтәм. Миндә дә чыга әтәч тавышлары, күрәсеңме? Мин сиңа үземдә менә шушы эфирда әтәч тавышы ишеттереп, синең өчен җан атам дип әйтәсем килә. Җыр мәгънәсенә игътибар итүеңне сорыйм. Яңгыр түгел, күз яшьләре кызның битеннән кызның иренен юар да син елмая башкарасың. Күз яшьләре булганда әзрәк кенә әлеге күз яшьләренә эмоция, мимика белән әлеге әйберне тоярга һәм аңлатырга кирәк. Моны бары тик үзеңә үсеш өчен тырыша дип кабул итеп ал. Һәм инде әйткәнемчә сиңа 10 бал миннән. сиңа татар җырлары юлыңны ачсын һәм юлдаш булсын. Рәхмәт сиңа. Сезгә дә рәхмәт. Киләсе катнашучыбыз Илназ Харисовны каршы алыйк.
сибәләгәндә. Эх, шие, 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 шиелек тау итәгәндә бер ял итеп китәләр. Ягрәп төштем, сулар эчтем, төшкән табам шияле, казарап кына киләсең, гомерлеккә кил яме. Казарап кына киләсең, гомерлеккә кил яме. Шия, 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 шияләгәндә, шия матур алсу була яңгыр сибәләгәндә. Эх, шия, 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 шиялек тау итәгәндә бер ял итеп китәләр. Эх, шия, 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 шияләгәндә, шия матур алсу була яңгыр сибәләгәндә. Эх, шия, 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 шиялек тау итәгәндә бер ял итеп китәләр. Шиялек тау итәгәндә бер ял итеп китәләр. Илназ, үземне шиеле тау итәкләрендә шие җыеп йөргән сыман хис иттем. Инде үзең дә кызылдан егетләр фикерен, егетләргә карата егетләр фикерен ишетәсебез килә. Бик тә теләп, нәрсә әйтәсем килә менә Илназны таңлау дәверендә. Аның баян да уйнавы, җырлавында да тыела дип әйтәсем килә. Менә ул теге җыр нюансларын дип әйтик инде, менә әлеге егеттә мин тәгаен лига дип атала инде ул җырның җөмләсен, фразировка дип атала шушы җөмләләрне җөпләү. Бу җырчы өчен бик кирәк, бик файдалы, мәгънә бәйләнеше өчен, көй бәйләнеше өчен булган аспектлар дип әйтик инде. Һәм менә шушылар лигалар тыелды. Шундый лигат итеп, матур итеп, шушы үзенең башкаруында әлеге җырның темпларын үзгәрүен, әкрен генә үзенең кулы белән ярдәм итеп, шушыны куллары аша шәҗәрәләп күрсәтеп башкара. Беренчедән, аннарысын инде теге күп кушымта өлешендә инде стаккат итеп, шундый тыны белән әйбәт итеп таянып дип әйтергә кирәк. Шундый җырның энергетик өлешен тамашачыга җиткерә белү. Булар барысы да сизелде. Бары тик шуны гына әйтәсе килә. Артык күп җырны башкару өстендә уйлыйсың. Bir üçüncü kupletten gına indi rəxətlənib, ikinci kupletlarda gına rəxətlənib, jırının təminə düşünüb, əzrəkinə özünü irkin eytib, yol itə başladın. Biz bunu barısında tıyabız. Tamaşaçı da bunu tıya. Her vaxt şıqqandansın. Azğına qavuşadı balaqayım. Lakin senin jırlav ustalıqların meni bik suyundirdi. Özün üstündə işləvin, profesional jır üstündə işləvin tıyıla. Min deb aytasım kilə. Bara tik şuşu. Özün yol itkəndəginə Син yol alğandağına tamaşaçı da yol itəcək deyən bir formulunu özünə singdirib qoyuğunu tileyim. Келешекте zor oңышlar сеңə hər ülkədə də. Әлегә мин хаман шундый 10 бал бирүчеләр, 10 сәйләм бирүчеләр рәтендә калам. Рәхмәт. Зәйнәп ханым. Менә сине тыңлаганда, инде әлбәттә синең башкаруың академик юнәлештә киткән дип әйтеп булмый. Син эстрада юнәлешендә өйрәнәсең, укытучың тарафынан әлбәттә шул юнәлештә сиңа дәресләр алып барыла. Менә югары ноталарда менә шул теге сузып торганда, әлбәттә инде нык аңарга басым ясыйсың, нык көч куп куясың. Менә бу вакланып җырлый торган урыннарында әлбәттә аңарга
әйләнеп кабат-кабат менә шул урыннарында тиешенчә дәрәҗәгә нейне җиткергә кирәк. Ничек дип әйтим инде? Осталыкка җиткергә кирәк тагында. Менә шул вакланып әйтә торган урыннарын күбрәк репетировать итәргә кирәк сиңа. Һәм инде әлбәттә бөтенесен бергә кушкач, менә шундый бик матур, тагында киләчәктә матур итеп рәхәтләнеп тыңлый торган бер җырга әйләнәчәк тә куячак репертуарыңда калдырырсың инде синнән Алла бирсә киләчәктә дә. Мин сиңа 9-ны куям Сәйләнне, ярәме? Каләмсеңме? Нормальмы? Яхшы. Юк, Рәхмәт. нормаль. Аны тагын очрашырбыз Алла бирсә. Рима ханым, нинди фикерләр? Миңа нәрсә ошады синең башкаруда. Әле аңарчы шул кадәр үк чётко сүзләрне әйтеп, шундый чётко җырлаган кеше юк иде. Һәр сүз, һәр инҗе шикелле яңгырап ишетелә. Нәрсә турында икәнен белеп җырлыйсың. Миңа ошадың син. Мин сиңа 10 куям. Әмма бер ошамаган җирең булды, ахырда сузып торганны тотып ала алмадың, әзрәк фальшивый нотлар китәме? Онсына ни дәрсең, уйларсың онсын. Рәхмәт. Бәлки ул игътибарны җәлеп итү өчен махсус эшләгәндер, кем белә. Инде Илназ, афәрин сиңа. Афәрин, рәхмәт. Сине озатып калам. Илназ Харисов. Истә калдырыгыз әлеге егетне. Ягымлы ихлас кызыбызны Динә Хабибуллинаны каршы алыйк. Sözləri subhanallah, sözləri. Bizning xalqlar tinchtirmish qirollar. Tinch bo'lsin, tinch bo'lsin, tinch bo'lsin dunyolar. Tinch bo'lsin, tinch bo'lsin, tinch bo'lsin dunyolar. Tinch bo'lsin dunyolar. Син җырлагач әлбәттә тормыш матур була, Динә. Шундый матур шибәр. Матур итеп Рәхмәт. киенгән. Безнең татар кызына ничек елмаймыйча гына карап торасың инде. Кара инде. Ис китмәле. Күз тимәсен, күз тимәсен. Субханалла, бигрәк матур әзерләгәнсең, тырышкансың. Һәм инде җыр юлын сайларсыңмы, юкмы? Әмма менә бүгенге шушы матур тапшыруда катнашуың синең күңелеңдә гомергә, мәңгегә истә калып, рәхәтләнеп, киләчәктә дә силәргә рәхәт итеп күңелгә искә төшергә калсын күңелеңдә. Озак елларга саклансын. 9 куясым килә. Плюсын да өстим, ярыймы? Рәхмәт. Яхшы. Уңышлар теләп калам. Зәйнәп ханым, сез инде шул хәтле матур иттереп, баллы иттереп, тәмле иттереп сөйләгәннән соң мөһим түгел инде ничә сөйлән куйсагыз да. Рәхмәт сезгә. Югары бәя ул. Рима ханым. Бик матур җырлады бу кыз. Костюмна гына түгел, җырлары да бер фальшивый нотасы булмады.
бар нотаны әйбәт итеп алды, бүтінсі орнында, бүтінсі жетішкен, мен аңа он қоям. Оңышлар саңа. Азат Каримов. Дина қылым. Шыннан да бүгінгі күнде әр милләттәшебезнең көңелендә булган тыныч булсын, яқты булсын дөньялар дигән җырың өчен беренче ратта зур рәхмәт. Амин шулай булсын дип өстәп куясым килә. Бу дөньяда бары тик ике әйбер генә кешене боза диләр. Берсе аның Мактау. берсе аның артык мактау, икенчесе жәлләү диләр. Менә ике генә әйбер, өченче әйбер юк дип әйтәләр әдәбият кешеләре дип әйтәсе килә бит. Бу очракта сезне мактыйсы һәм мактыйсы гына килә. Чынлап әлеге шушы сәхнәгә килеп җитер өчен күпме хезмәт куярга кирәк. Күпме сәнгать дөньясында йөзергә, сәнгатьне күпмедер үзеңә сеңдерергә кирәк. Җыр башкару өстендә аз гына шөгыльләнүеңне читтән тыңлап, күзәтеп телим. Һәм инде кайбер җөмлә кушылыш вакытында булган кайбер өстәмә ноталар бар анда. Әлеге өстәмә ноталар күбесе төшеп кала. Беренче кабатлаганда син җырлыйсың, икенче кабатлаганда юк. Без гомумән сезнең үсергә мөмкинлекләрегезне күрсәтү өчен килгән чакырылган кунаклар. Шуңа күрә синдә өмет баглап, талант ул адәм баласына иң талантлы Илһам ага Шакировка да 10 гына процент бирелгән. 10. Иң талантлы Илһам Шакировка да, аннарысын 30%-ка, 50%-ка, 100%-ка ул үзенең хезмәт сөйшәнлеге белән, укуы белән килгән. Сеңлем, шуңа күрә уңышлар телим һәм 9 сәйлән синеке бүген. Рәхмәт. Рәхмәт. Инде минемчә мактау сезне бер дә бозмастыр дип ышанып калабыз. Рәхмәт сезгә. Динәне озатып калабыз. Бир. Эй! Шын татар егете Рөстәм Хөсәенов. Hey dostlarım, dostlarımla, dostlarım, dost işlerim. Dostlarım, dost işlerim. Siz dostlardan ayrılsam yalğızı başım nişlerimin. Siz dostlardan ayrılsam yalğızı başım nişlerimin. Молодец, молодец. Ağaçlar şeşek atam aynanın bişlerinde. Ağaçlar şeşek atam aynanın bişlerinde. Ağaç şeşeğe dibük minimi dost işlerime de. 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 Türlü kuşlar sayrar tuz olma mine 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 de. Рөстәм, син үзең алмага шәшәгенә түгел, син гомумән иң матур шәшәкләрнең берсе. Теләсә кайсы белән чагыштырып буладыр дип уйлыйм. Әйбәт нукта. Бик әйбәт нукта. Бик әйбәт башланды һәм әлбәттә ничек башланган эш шулай тәмамланырга тиеш. Шундый ук дәрәҗәдә. Бу җирдә бигрәк тә менә
Күрәсе килә, җыр башлангач, үзеп башкаруларына түгел. Мәсәлән, монда башкарды аста, аның өстәгесен айырып, айрым башкарган әсәр дип әйтик, җыр ул матур чыкмый. Ә менә монда әйтәбез, менә как единый целый дигән, менә бер бүтән булып, әйме? Яңгырату безнең җырчыларның, башлангыч җырчыларның, балаларның, сәйләндә катнашучыларның, аларның бөтенесенең дә бурычы шул матур иттереп, шушылай иттереп, бер бүтән иттереп башкару, менә төп эш булып тора. Шуңа күрә бу җырың өчен мин сиңа афәрин дим, һәм әлбәттә тагын бер теге түбәтәйгә куйганда кулны булай итмә, яме. Менә булай иттер. Менә булай иттергә кирәк кулны. Әйме? Булай иттермә. Менә тагын бер менә безнең милли татар хәрәкәтләре ул. Менә шуңа күрә инде. Менә җигет кешегә менә шулай булганда шәп булыр синең хәрәкәтләреңә, ритмикага, аранжировканың бүтән менә шушы ниенә кирип кенә утыра. Менә шундый хәрәкәтеңдә синең, әйме? Кой кыстырып җибәр, исеңдә калдыр. Киләчәктә дә мин сине сәхнәдә матур җырчы иттереп үсүңне теләп һәм көтеп калам. Уңышлар сиңа 10 сәйләнне теләп бирәм. Ягъни булай түгел инде, әйме? Булай. Опа, диттә. Әй. Шулай әйләнәсе булай инде, әйме? Әйе, безнеке ту. Ансын әйтәләр бит әле биюләрдән чиктер менә булай иттереп куярга кирәк ди җегетләргә кулны безнең. Әйме, татарларның үзләренең биюендә дә хәрәкәтләре бар. Мондый ниндидер бүтән түгел. Менә безнең биюче белән администратор булып эшләде Ринат Хайбарович, әйме, Габдрахманов. Менә ул әйтәдер. Менә хәзер биюләрне менә нәрсәкәй күмәк иттереп, көчле иттереп куйганнар бу биюне ди. Ә менә хас үзебезгә тиешле дөрес элемент бузылган дип әйтәдер ул. Шуңа күрә менә ул бит инде безнең татар сәнгате өстендә, татар җыры, халы бүгенге көндә бигрәк тә менә сезне тыңлыйбыз халык җырын, әйме? Халык җырында менә шушы бүтән элементларга игътибар иткәннән соң җинала бер безнең үзебезнең халкыбызның тиешенчә булга тиешле дөрес менә шушы әсәрләре. Мин Зәйнәп ханым белән тулаем килешәм. Без татар җырын башкарабыз, ләкин мөгаллимнәреңнең сиңа булган киңәше дип уйлыйм мин, әлеге шалым башыннан ук аның вокаль тарафыннан да куелышы Муслим Мугамаев сыман тотышлар, бүтән нәрсә шушындый итеп башкарылды. Үзенең тавышын күрсәтеп тиешле дәрәҗәдә кульминация энергетика белән тулыландырып, әлеге җырны башлап җибәрде һәм урыны белән шундый теге хисләнеп кенә шушы куплет өлешләренә микрофонга якын килеп шушындый без бит хәзер һәм ул микрофоннарны сизгән булсагыз, яшьләрчә дөрес итеп кычкырган урында аз гына читләштереп, якын килгән урында профессионализм дип атала. Бу кирсенчә профессионализм дип атала. Әлеге егетне син энекәш безнең әлеге кичәбезнең проблемасы. Син бихисап шәп башкардың һәм мин сиңа хәтта нәрсә киңәш итәргә белмим дип әйтәсе килә. Менә шу кынчык зур сәхнәләрдә күрешергә насыйп булсын. Вот шу. Ох. Амин шулай булсын. Афәрин. 10 булды бит инде бу. 10 һичшиксез. Рәхмәт бик зур. Тел төбегездән шулай дип аңладым. Бер рәхәтләнеп карап, башына алып ахырына кадәр тыңлап, үзең менә рәхәтлек алып утыра торган номер булды бу. Бу егетнең башкаруы. Шын мәгънәсендә. Анда һәр нюанс аның үзенчә, һәр нюанс аның менә ничек кирәк шулай барды. Молодец, мин сиңа зур уңышлар телим киләсе тегеме? Югалтма үзеңне. Синнән җырчы чыгачак, Алла бирсә. Бер сүз әйтим әле. Ужасно шәп җырлыйсың. Шын татар әйтеп әйткәндә, уңышлар теләп, Рима ханым, без моны әйтик инде ничә сәйлән куйганны. 10 сәйлән, әйе. Рәхмәт бик зур. Ышанып калабыз. Инде безнең катнашучыларыбызны карадыгыз. Чыгышларына бәяләр, фикерләрегезне бирдегез. Һәм инде гомум нинди уйларыгыз калды, әйтер сүзләрегез калды. Мин бик шатланам, ШНТВда менә шушындый балалар белән эшләү кешеләр бар, бик шатланам. Шуннан да балаларны теге өйрәтмәсәң, аларны укытмасаң, аларга үзеңнең белемеңне бирмәсәң, шуннан да бер нәрсә дә килеп чыкмас иде. Һәр кеше менә аларга өйрәтергә, аларны ничек кешеләргә, ничек
сәхнәдә үзеңне тотарга барсын да балаларга өйрәтергә кирәк. Мин бик шатланам шушындай булганга. Гомерле булсын. Балалар белән шөгыльләнсеннәр. Без аларны карыйк. Безне дә унытмагыз. Шуңа күрә мин бик шат. Безнең киләчәк ул балалар һәм без әлеге балаларны күреп, сокланып, киләчәк чын-чынлап лайыклы дәвамчылар күреп, алар белән дөнья күләм горурланып яшәрбез. Нәтиҗә шул булсын иде, менә шушы минем фикер. Амин, шулай булсын дип теләп каласына килә сезнең теләкләрдән соң. Бүгенге заман, теге әйтәбез, конкуренция бик күп дибез инде. Конкуренция ул ярыш бит инде. Бүтән өлкәдә ул тоела, сизелә һәм әлбәттә иң остасы, иң яхшысы барыбер беренчелеккә чыгып һәм аңардан үрнәк ала башлыйлар. Һәрбер эштә шулай, әлбәттә шул яхшылыкка омтылу безнең төп бурычыбыз бүгенге заманда, әлбәттә. Инде безнең татар җырлары да менә татарча башкарган бүгенге көндә менә катнашкан шу Сәйлән да катнашкан барлык татар телендә җырлаган һәм башка бик күп телләрне белеп, башка җырларында башкаручы менә шу талантлы яшьләребез, әлбәттә безнең үзебезнең моңларыбызны, җырларыбызны бик югары дәрәҗәдә ничкәлекләрен белеп һәм инде бөтен дөньяга илгә таратырлык булсын дигән уйлар белән инде барлык эштә шушы Шаян ТВда алып башкарыла. Бу бик яхшы һәм шулай булырга тиеш дип калам мин. Менә шушындый әйбәт, сыйфатлы эш белән булганда инде әлбәттә барсы да матур булыр һәм бер-берсенә безнең бигрәк тә җырларыбызга, безнең сәнгатебезгә тартылырлар калганнар да. Минем бүгенге тапшырырга алып килгән китабым бар. Бу шушы иҗатым турында. Бәләкәй генә бүләгемне минем бүләк итеп калдырасым килә балаларга. Инде вакытлары булганда аңарга да күз салырлар. Инде барлык иҗат кешесенә уңышлар теләп калам. Рәхмәт, рәхмәттән кала сезгә сүз юк. Сезне дә ничектер илһамландыра алганбыздыр дип ышанып калабыз, өметләндерә алганбыздыр дип ышанып калабыз. Һәм инде киләчәк буынга ниндидер ышаныч барлыкка килү тагы да ныгуын бирә алганбыздыр дип ышанып калабыз. Рәхмәт сезгә. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, шулай итеп безнең икенче конкурс көне дә ахырына якынлашты. Татар халык җырларын җырлап, аларны белеп яшәргә насыйп булсын, чөнки нәкъ менә татар халык җырларында безнең асылыбыз һәм тирән мәгънә яшерелгән. Ул мәгънәләрне әле ачасы, аеруча яшь буынга. Без сезнең белән сау булашабыз, ләкин инде хәзердән үк киләсе очрашуларны көтеп калабыз.